Менә минем кулымда быелгы 9-нчы сан безнең «Мирас» дигән журнал. Ул элек «Мирас» дип чыга килгән иде. Ләкин «Мирас» журналы кайбер канәгатьсезлекләр тудырды. Шуңа күрә инде бу журналны бетереп, «Мирас» дигән журналны безнең «Мирас» барлыкка килде. Аны теге журналның дәвамы буларак та әйтергә мөмкин. Мөстәкыйль аерым журнал буларак та эшләргә. Чөнки бу сифат ягыннан беренчесеннән бик нык аерылып тора. Монда фактик материал, этнографик стиль мәсьәләсендә, борынгы әдәбият һәм борынгы авылларның тарихы, борынгы әсәрләрнең тарихы ул елдан-ел, соннан сонга матурая килә. Менә монысы бигрәк тә бай чыккан 9-нчы сан. Әле күптән түгел генә чыккан. Үзегездә булдырырга тырышыгыз «Мирас» журналын. «Мирас» журналы ул татар халкының узганы, бүгенгесе, киләчәге. Шуны яктырта. Инде татар кешесе үзенең киләчәген, бүгенгесен, алдагысын чамаламаса, ул татар милләте вәкиле буларак яшәүдән туктый минемчә. Менә аның әһәмияте шунда.